Тапшыруны дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына Яңа Кулатка авылында гомер кичерүче Юнусова Гөлфия Рафиковнаны чакырып алабыз. Матур туган көне белән ихластан аны беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Сафа Тәүфикович, кызы Эльвира, улы Эльвир гаиләләре белән котлыйлар. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһы Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үз-үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең. Ирне ир итеп яшисең. Шын хатын буларак, гаиләдә үз урыныңны беләсең. Ә урының синең патшалар тәхете. Үрим сиңа чәчкәләрдән, таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Тылган көндә шын күңелдән телием сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант туйларым җитә. Әби белән бабай булдык. Оныкларым бар хәзер, ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә әзер. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әти-әниләр булсак та, сез әти белән һаман безнең хакта көенеп, без дип акталып яшисез. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай матур каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Хөрмәтле Гөлфия Рафиковна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп сорауларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Bir yılmayıp qaradın nige. Partayıp min gaşıkmın, gaşık yüzüne. Ömür ütse de, şallar terse de, üzünü siyem, partlık gitse de. Ömür ütse de, şallar terse de, üzünü siyem, partlık gitse de. Çeşlerime ak düşer, yılırken sayın. Birge canım yeşikşe, ömrünün melin. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü süyen, varlık gitse de. Ömür ütse de, şallar terse de, üzüngde siyem, partlık gitse de. Tırmışığızını bizim, suyu yaltını.
Зираттагы кытлау хаты кабат Гөлфия Рафик кызы Юнусова хөрмәтенә аша. Үзенең иң кадерле, газиз бер туган апасын иске кулаткадан Абдуллиннар гаиләсе, энесе Рафаэль, тормыш иптәше Лилия, кызлары Айгиза, Альбиковлар гаиләсе, кызлары Диана, киявләре Рафик, оныклары Самирчик кытлылар. Әнием урынына калган сөекле кешем минем. Йылда килгән синең бәйрәмең минем өчен дә олы бәйрәм апам. Бүген бәйрәмеңдә сиңа иң изге теләкләр бәйләме тапшырасы килә. Иң кадерле җан һәм кан кардәшем, яраткан апам. Бер туган апайны ул гомер буе сердәшең дә, олы таянышың да бар дигән сүз. Мин бәхетле, миндә син бар. Кайчан гына мөрәҗәгать итмим, син мине тыңлап, аңлап, кирәкле киңәшләреңне бирәсең. Мин сине бик яратам, хөрмәт итәм, һәм үз тормышымда синнән үрнәк алып матур яшәргә тырышам. Гаиләгез дә сезнең үрнәккә куярлык. Жизни белән бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, алда да бала аныкларыгызның бәхетенә куанып, яшәргә насыйплар кылсын. Иң мөһиме, саулыгың какшамасын. Узган гомерләреңә карап уфтанырлык түгел, киресенчә, шатланырлык булсын. Сез авылның хөрмәт ителгән кешеләре. Без гаиләбез белән сезне яратабыз һәм ихлас йөрәктән олы бәхетләр телибез. Апам минем иң кадерле, иң якын җан кардәшем. Авыр чакта, шатлыкларда иң дә туры сердәшем. Котлы булсын туган көнең. Без сине яратабыз. Бәйрәмеңдә бәхет белән тик шатлык таратабыз. Гомереңдә байтак шатлык, бик күп куаныч булган. Бушка түгел, алтын көздә кадерлебез син туган. Кабул ит бездән бүләкне, матур җырлар сайладык. Бәйрәмеңдә синнән башка читтә кала алмадык. Хөрмәтле Гөлфия Рафиковна, туган көнегез мубарак булсын. Абдуллиннар гаиләсе юллаган җырда бары сезнең өчен яңгырый. Yaşımda, benim tırmışımda Sıyasına yürek sırların Her şak direk senin kineşlerin Şın küngelden etken sözlerin Sina bama tur dileklerim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın ömür birsin Xuday diye Qabatlı məmine dileklerim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın ömür birsin Xuday deyip Qabatlı məmine bugündə Tılsımlarga iyedir sin apam Tuğanlıqның qədrin biləsin Fəriştəday izgi canın bilən Bizdən xəlgə hər şaq girəsin Sina bama tur diləklərim Bəxit dilim beyrəm günündə Hızın ömür birsin Xuday deyib Qabatlı məmine bugündə Sina bama tur diləklərim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın ömür birsin Xuday deyip Qabatlı məmine bugündə Saf küngeling ılı yüreğinde Her vakıtta senin izgelik Berberine şatlık böyle gidip Yaşık apam, yaşık gırgilip Sina apama tur dileklerim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın ömür birsin Xuday deyip Qabatlı məmine bugündə Sina apam
bayram gününgde uzun ömür birsin Xuday deyip qabatlayman mene bugünde uzun ömür birsin Xuday deyip qabatlayman